Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Вандализмның яңа түрі Шолы һәм Илбухтин авылы арасында урнашкан юл билгеләре һәм видео күзәтү системасына зыян китергәннәр. Интернет мөмкинлекләре майданчыга Нур яшьләр үзәгендә Промедиа яшьләр форумы ачылды. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 70 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 13 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 15 февральгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 17237 очрагы билгеле. Аларның 13704 терелгән, 9-ы узган тәүлектә. Вандализмның яңа түрі Чаллы шәһәре һәм Илбухтин авылы арасында урнаштырылган юл билгеләре һәм видео күзәтү системасына билгесез кешеләр зыян салган. Тикшерү приборлары белән табличкалар бу участокта 1 ел элек куелган булган. Бу исә үз чиратында автомобиль хуҗаларының гадәти тормыш рәвешен үзгәртергә мәҗбүр иткән. Дәүләт автоинспекциясендә әйтүләренчә, мондый хәл беренче тапкыр гына күзәтелми, урынга безнең тикшерү төркеме чыкты. Илбухтин авылында тизлекне шикләү билгесе менә шулай күренә. Таблицадагы 40 билгесе кара ручка белән буялган. Бу тизлек яратучыларга машинаны куярга мөмкинлек бирә. Аның артыннан ук җәяүлеләр турында кисәтүче билге тора. Әгәр дә шофер аны күрми калса, фаҗига булырга мөмкин. Безобразие это, безобразие натуральное. Знаки пачкают, рисуют на них. Что попало делать? Едешь, даже не знаешь, 40 там написано или нет. Можешь переборщить, гаишники могут остановить. Затрудняет движение? Затрудняет движение, конечно. А много таких знаков я вижу вот в сторону города. Да. Везде вот так до заправки. То стреляют в них. Из пистолетов, наверное, вот дырявые бывают. А вот тут не заметил, но так-то помню, что там дальше тоже замазано так же. 2019 елда гына Тукай районында кешеләр үлеме белән бәйле 30 юл транспорт һәлакәте булган. Фаҗигаларның төп сәбәбе тизлекне арттыру. 2020 елда аварияле участокларга тизлекне контрольдә тоту җайланмалары куелган. Ел нәтиҗәләре буенча юлда һәлак булучылар саны 10-га кадәр кимегән. В последнее время увеличилось количество закрашенных дорожных знаков, установленных на опасных участках на местах концентрации ДТП. Я хочу довести до вас о том, что эти знаки установлены, исходя из аварийности нашего района. Эти знаки установлены в тех местах, где были ранены, погибли люди. Вандализм очрагы буенча тикшерү бара. Якын арада бузылган юл билгеләре алыштырылачак. ЮХИДИ әлеге юлдан йөрүчеләрне игътибарлы булырга чакыра. Лилия Гатина, Русланбек Мухамметов, Данил Фролов, яңалыклар. Бүгеннән яңа рейслар ачылды. 15 февральдан Россия, Азербайджан һәм Әрмәнстан белән авиаэлемтә яңарта. Исегезгә төшерәбез, әлеге рейслар коронавирус пандемиясе аркасында туктатылган иде. Хәзер Мәскәү, Баку юнәлеше буенча атнага 2 рейс һәм Мәскәү-Ереван арасында атнага 4 рейс башкарылачак. Интернет мөмкинлекләр майданчыгы Нур яшьләр үзәгендә ел сайын үткәрелә торган 2-нче Промедиа яшьләр форумы ачылды. Экспертлар составында яшьләр сәясәте вәкилләре, блогерлар һәм башка белгечләр бар. Алар форум ахырында эшләрне бәяле, катнашучыларны нинди укыту программасы көтә. Тулырак алдагы материалда. Яшьләр форумы 2-нче ел үткәрелә. Аның төп максаты хәзерге яшьләрне үстерү өчен яңа мөмкинлекләр бирү. 100дән артык кеше арасыннан 14 яшьтән алып 30 яшькә кадәр булган 60 катнашучы сайлап алынган. Программа строится на 3 основах. Это мотивация, знание и идея. 4,5 часа будет проходить различные площадки, где будут ребята образовываться в различных направлениях. Это ТикТок, Инстаграм, фото, видеоблог. После чего ребята будут придумывать свою идею. После чего они защитят ее перед блогерами, перед ведущими экспертами нашего города. Интернет ул Инстаграм, ТикТок, Ютубтагы мөмкинлекләр өчен бик зур майданчык. Үз тормышыңда булган теләсә нинди юнәлеш, әйтик кулинария, спорт яки актерлык осталыгы турында төшерергә һәм сөйләргә була. Монетизация тоже есть уже. Но она не прямая монетизация в ТикТоке, она за счет рекламы и за счет того, что приглашают, вот, например, на конференции, на съемки меня как актрису, других ребят, но они могут это монетизировать по-другому. То есть они набирают клиентскую базу.
Форум федераль акчалар хисабына үткәрелә. Узган елда ул 300 мең күләмендә грант тотты. Отылган акчалар әлеге чараны кабат оештырырга мөмкинлек бирде. Форумда белгечләр үз тәҗрибәләре белән уртаклаша һәм яшьләргә зур кыйммәткә ия белемнәр бирә алачак. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Кыш иммунитетны ныгытырга вакыт. Елның бу чорында организм өчен витаминнар бик мөһим. Иммунитетны ныгытырга ерак көнчыгыш балык деликатеслары ярдәм итәчәк. Шалда Камчатка ярларыннан уылдык һәм балык сату күргәзмәсе эшли. Тәмле диңгез ризыкларын Green сәүдә үзәгендә сатып алырга мөмкин. Камчатка балыгы һәм уылдыгы мобиль ярминкәсе шалы халкын сыйфатлы һәм табигый продукцияләре белән сөендерә. Күргәзмәдә витаминнар һәм минераллар дефицитын тулыландыра торган сәләтле кызыл уылдык сатып алырга мөмкин. Шул ук диңгез балыгының 30дан артык төре тәкъдим ителә. Алар файдалы микроэлементлар, шул исәптән кыйммәтле омега-3 һәм омега-6 чыганагы булып тора. Привезли вам более 35 видов рыб, холодного копчения, слабосоленое, горячего копчения. Также привезли вам царицу лососевых чавычу. Есть в ассортименте белорыбица, очень нежное белое мясо, без единой косточки. Тает во рту прямо. Также икра хорошая, крупнозернистая, вкусная, слабосоленая. Күп кенә шагыллар ярминкәгә бик теләп килә, чөнки Камчатка балыгы һәм уылдыгы файдалы гына түгел, тәмле дә. Ерак көнчыгыш продукциясе югары сыйфатлы булуы белән аерылып тора. Слов нет, малосолененько. Это делали профессионалы. Я что могу? Мое мнение только вообще положительное. Очень вкусная рыба. Бутерброды. У меня муж болеет, ему надо витамины эти. Белорыбицу, чавычу. Вот, нравится нам. Очень-очень вкусная рыба. Не сравнить вот ни с какой другой. Хорошая, нормальная рыба. Спасибо, пускай приезжают, будем брать. Шолда Камчатка ярларына балык һәм уылдык күргәзмәсе 21 февральгә кадәр 30 комплекстагы Green сәүдә үзәгенең 1-нче катында эшләячәк. Шоллыда якты кыш. Шәһәргә Удмуртияның күргәзмә үзәгеннән традицион ярминкә әйләнеп кайта. Бүләкләр һәм тәм-томнар, чит илләрдән килгән товарлар, оригиналь сувенирлар һәм бәйрәм атмосферасы. Шоуларны һәм шәһәр кунакларын сыйфатлы азык-төлек, Тамбов казылыклары, Кавказ гранатлары, Твердән мармелад, чәй һәм бал коллекциялар көтә. Мода яратучылар өчен матур күлмәкләр һәм кашемир палантиннар, ир-егетләр өчен күлмәкләр, свитерлар, унтлар һәм башкалар. Удмуртия күргәзмә үзәге ярминкәсе 17-21 февраль көннәрендә килергә мөмкин булачак. Ул 32-нче комплекс янында Мегастрой гипермаркеты янында оештырылган. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. С 15 по 21 февраля долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ Green, первый этаж. 19 марта. Концертный зал Сары Садыковой. Новые русские бабки с программой «Юмор». Приходите, люди добрые, и будет вам счастье. Телефон 34 40 64.